Bunday bizekli stakanға нәрсе салып бирәсез? Bunday bizekli stakanға biz salib бирәбез татар чәен, кофе һәм татар натуральный бульон. Нәрсә дип язылган анда? Монда түбәтәй вкусно как дома, түбәтәй дип язылган һәм артында рус телендә һәм инглиз телендә Муса Җәлилнең дөньядагы шундый итеп яшәргә кирәк үлгәннән соң да үлмәслек булсын. Менә Visit Татарстан программасы буенча бергә шу ике брендны кушып ясыйбыз полностью. Костюмнардан башлап, аяк киемнәреннән башлап ашамлыкка кадәр шундый брендинг проект булып, без инде Татарстанның авиалинияларын шулай ребрендинг итәбез. Брендын үзгәртергә. Кызыл балчыкта ясасаң, белән әйбер кушсаң инде бик майдан. Пробуй, спасибо. На площадке у вас Казани, Чеченская республика выставляет свой потенциал впервые. И мы заметили один такой вот нюанс, что интерес к Чеченской республике, потенциал Чеченской республики именно в Казани среди татар и народов Татарстана очень высокий. Потому что мы можем сравнивать это с другими выставками. И мы надеемся, что поток из Татарстана в Чеченскую республику, желающих отдохнуть, провести хорошо свое время, увеличится, наладится сообщение между нашими регионами, то есть наиболее будет удобный и комфортабельный, без пересадок. То есть этот факт для нас очень был удивительным, и для нас это была новость, что так сильно Чеченская республика, ни один другой регион не интересовался в плане туризма.